Issiq günlerde xizmət батырларына yaxşı keyif бүләк итү өчен Зифа Басирова исемендәге мәдәният йорты үзешчәннәре Кыргызстанына чыкты. Агитбригада Үрәзмәт авылы тирәсендәге басуларда хезмәт куючы Август Муслим агрофирмасы игенчеләрен сәламләде. Механизаторларның эш шартлары белән танышырга район башлыгы Альберт Хужин да килде. Кырларыбызда икмәкләр булмаса, безнең оешмалар эшли алмаса, зарплатасы да түбән була шулай бит инде. Ә инде өстәлләребез мул булсын өчен, шул басуда эшләүче җегетләребездән бөтенләй бер тора. Шуңа күрә инде без аларга тагында уңышлар телибез, матур эшләргә, бәла казасыз азагына хәтлек җыеп чыгарга, техникалар батылмыйча, үзләре исән сау булып, шулай матур үткәрүшләргә. Агрофирма бүген районда иң югары уңыш күрсәткечләренә иреште. Биредә гектар биреме 50 центнерны тәшкил итә. 2604 гектар мәйданнан 12960 тонна икмәк җыеп алынган. Бүгенге көндә комбайнчылар көзге бодай суктыра. Ришат Гыйлфанов, Гөлүс Мадышин, Фаяз Гыйзетдинов районыбызның алдынгылары сафында. Эш башыннан аларның һәрберсе 10 000 центнердан артык ашлык суктырырга өлгерде. Общий бер комбайн, буларның икегә бүленгән, икесе ике басуда. Камазлар җитмәгән ишракта инде. Мен ташып ХППга туры. Җибәрәбез ютазы элеваторына. И камазлар җитмәгән ишракта инде менә уркафларга җитәләргә салып торабыз. Бу көзгә улар кешеләре җиңеләгәннән соң буларны амбарларына һәм ХППга ташып, иләп, бүләк сата торган булабыз. Кызуракның һәр минуты кадерле. Кырк хезмәтчәннәре ару талуны белмичә тулы көчкә эшлиләр. Техникалары ватылмыйча, соңгы гектарларга барып җитеп, лаеклы хезмәт хаклары алуларын телибез игенчеләребезгә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.